Достар, тәмле балық рецептларын білесіңіз келсе, шираттағы тапшыруны қарағыз. Бізде қонақта 2 шаллы қызы, 2 сулагай. Эстрадыбызның популяр жырчылары Лилияләр. Лилия Хайруллина һәм Лилия Гимаддинова. Демәк, Шимдә көндезге сәгать 11-дә ТМТV каналында Тэмле Корэш тапшыруын карагыз. тәмле булачак. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.